Sağlar mısınız hürmetlilerimiz? Birinci may şınlap yaz kilun bildire. Bugün yaz hem hizmet beyremi. Hizmet kişisini zorlav, hürmetlev beyremi. Onu dünyanın büyük kubillerinde beyrem iteler. Sovetler Soyuzu vaktinde tantanalı rövüşte elemler, hava şarları tutup mitingler ötkerilgen. Hazır ise halkka üsteme yollar verildi. Zaman kişisine tabiatke çıkıp işli yolda iter için mine degen vakit. İsen misiniz muhterem tamaşaçılarımız. Yazının bir günü yılını tuyduradılar. Şundan da bakşalarda, kırlarda gürlep iş başlandı. İş degeçte ol janğa barı tikre hatlik istesin, bütün gaile bilen jiyılışıp işleytirgan kumek köngüllü iş bulsun. Biz de Olmaz Gereyev, Zülfiye Şemsuarova jiң sızganıp icad türkümümüz bilen tapşırımızın başlarga əzir. Ey balalar işlegisiz, ey mükaddes nerse iş ağaçı her vakitte bik yumart getirir jemiş. Бақшасы bulgan kişiге işinin bütesi yok. Күнделік мәшәқәтләр буыннар сызлау, орка һәм бил авыртуга китергә мөмкин. Бу очракта йога күнегүләре ярдәмгә килер. Бу коллективның Казанда 6-нчы гастроле. Галиәсгар Камал театр сәхнәсендә Уфа Нур Татар дәүләт театры гастрольләре узды. Татар китабы йортында Башкортстан һәм Татарстан рәссамнары катнашында рәссам китаплары күргәзмәсе ачылды. Әсәрләр Роберт Миңнуллин иҗатына багышланган. May ayında barlıq basулар һәм болыннар сары төскә әверелә. Тузганаклар чәчәк ата. Үсмер чакта тузганактан тақия үреп кигәннәремне күрми калдың инде. Кая сиңа уру? Син яшәгән җирдә бит анда бакчада юк, аланда юк, Симит шәһәр кызы. Әле дә соң түгел үрерсең яме? Андый матур күренешләргә хәзер дә вакыт табыйк. Әле тузганак чәчәк аты бетереп, йонлы башы калгач, аны өреп тарату гадәтендә искә төшерик. Tuzganak iskitkiş tügellük seletine de iyi. Onun çeşekleri irten nek 6'da aşıla hem kündüz saat 3'te yumula. Onun bilen hatta saat dürüslerge de bulayken. Tuzganak ul vitaminli ulende bularak bilgili, onun faydası turunda kilesi süjette. Tuzganak кинәр жылыту белән bütün dünyanı sapsары иттереп каплап ала. Кичкенә чагында без кызлар анадан матур тақиялар өреп киеп йөрибез. Аяк астында гына үсеп утыручы шушындый матур чәчәкләрнең файдалы үзлекләрен белмибез дә. Анардан төрле салатлар, кайнатмалар да ясарга мөмкин. Урманнарда, аланнарда үсүче дары үләннәре яшел тылсымчылар. Борынгы заманнардан бирле кешеләрне дәвалаганнар, көч биргәннәр. Аяк астында никадәр кыйммәтле дары үләннәре үскәнен ныгаен күпләр белеп тә бетермидер. Тузганак тамыры, ашказаны ишәк авырулары вакытында, шулай аппетитны көчәйтүче, аш кайнатуны яхшыртучы чара буларак кулланыла. Болгария табиблары аны анемия, атеросклероз, тире авыруларыннан дәвалауда файдаланалар. Тузганак чәчәкләренең бөреләрен җыеп маринатларга һәм шулай ук төрле винегретларга истәргә мөмкин. Чәчәкләреннән әзерләнгән кайнатма да тел тарлык тәмле килеп чыга. Яз көне җыелган яшь яфракларны салат рәвешендә куллану организмны витаминнарга, минераль тозларга, тимерлегә, фосфорга, кальцийга баета. Без кызым белән бүген иртән иртүк торып тузганак җыйдык. Барыгыз да беләсезләр, тузганак бик тә файдалы. Ул артерия давленияларны, югары артерия давленияларны рәтли, йөрәккә файдалы, кан тамырларына файдалы. Һәм без кызым белән бүген tuzganak vareniyesi pişiremiz. Bizim suğumuz qaynap çıktı. Biz qaynar suğa özümüzün tuzganaklarımızın bir 10 minutka salabız. O özünün təmin verəcək. Hazır biz tuzganaklarını ayırım saatqa salabız. Bizim qaynap çıktı. Hazır. Şu suğa biz hazır bol ağızabız. Şunda o limon suğunu sığabız. Neli kızım buluş elimin? Fıtrak. Limon sıqqaş ol bizden şunday matur tüskeylene hem hufisli bular. Vitaminlarga bik tə bay bulğan qaynatmabız əzir. Şunday təmli, xoş isli. Şeyləriniz təmli bulsun. Hayali.
Tuzğanak başta gül ikensin, aşıp gitmedin. Özü bilen, şoqqatda ne bala. Özü bilen garmoniyada bəxtli bulğan kişiligine başqalarını bəxtli itala kurdun, nişik bəxtli itdi bizini. Yoğunun da faydalı buluğu mümkün. Yoğu canğa yem, suyuniş, tenge şifa, sihat getire. Бақшашылар, сіз де құлақ салығыз, тыныш қына талғын кей тыңлап, күнігулер ясағанда бұршулар ұнытыла, кейфлер яқшыра хатта жеңілейіп кеткендей боласың. Жеңілейіп кетерге язбасыр енді. Хайырлы күннәр, хөрмәтле тамашачылар, бақша шырыгырлы. Күбі біз хәзір бақшада эшләп йөрибез. Һәм кызганычка каршы кай бирләребез шундый фикер йөртә. Әгәр без бакчада, димәк без физик күнегүләр белән шөгыльләнәбез дигән фикер бар. Әмма дә ләкин ул ялгыш фикерләр. Чөнки бакча эшләре ул безнең сәламәтлекне ныгытмый, кызганычка каршы безнең билләр, куллар, аяклар сызлый. Аны булдырмас өчен бакчадан чыгып качырга кирәк түгел. Күрәк һәм кәтмәнне алып, берничә физик күнегү эшләсәгез, сезнең аркагыз, сезнең организмыгыз сезгә рәхмәт әйтәчәк. Минем янымда күрәк кәтмән юк, әмма дә ләкин мин шундый бауны кулланачакмын. Әгәр сезнең янында кәтмән күрәк яисә швабра бар икән, сез шулай дип тотасыз, сулышны аласыз һәм сулышны чыгарасыз. Шулай итеп 10 мәртәбә ясарга кирәк. Сулышны алабыз һәм сулышны чыгарабыз. Шулай итеп 10 мәртәбә ясарга кирәк. Сезнең билләрегез, кулларыгыз, җилкәләрегез көчле булачак. Икенче күнегү. Аның өчен без уңга борылабыз, сулышны чыгарабыз. Сулышны алабыз, сулышны чыгарабыз. Сулышны алдык һәм сулышны чыгардык. Шулай итеп 10 мәртәбә ясыйбыз. Сулышны алабыз һәм сулышны чыгарабыз. Өченче күнегү. Шундай хәрәкәт ясыйбыз. 10 мәртәбә сулышны алабыз һәм сулышны чыгарабыз. Кулларыбыз, җилкәләребезнең авыртуын басар өчен шундый күнегү ясыйбыз. Кәтмәнне, күрәкне шулай артка куябыз һәм алга чыгарабыз. Сулышны алабыз һәм сулышны чыгарабыз. Сулышны алдык, сулышны чыгардык һәм шулай 10 мәртәбә ясыйбыз. Шушы күнегүләрне көн сайын эшләгез, сезнең бакча эшләре тагын да сезгә рәхәт китерәчәк. Үзегезне саклагыз һәм физик күнегүләргә вакыт табыгыз. Сәламәт булыгыз. Спорт физик тәрбия генә түгел, рухи тәрбия дә бирә. Стрела регби клубының директор урынбасары Альфред Хисамовны кунакка чакырдык. Альфред, ассаламу алейкум, хош килдегез. Алейкум ассалам, рахматуллахи. Стрела ул тине ук дигән сүз, әйме? Менә шул стрелага барып җиткәнче гомумән регби тарихы белән танышыйк әле, чөнки ул безнең өчен безнең ил, дәүләт өчен ул бит инде бераз чит ят төр спорт, чит илдән килгән. Ул көрәштә түгел, башка волейбол, хоккейда түгел, хоккейда гәрчә читтән кирсә дә. Тарихы кайсы елларга барып тоташа? Безнең регби ул Россиядә бик иртә барып килә, барлыкка килә. Ул патшалык вакытында ук. Былтыр 130 ел регбига без Россия күләмендә шул юбилей датасы булды. Әмма советча башлангач регбины әзрәк онытып калдылар. Чөнки ул көнбатыш илләрнең уены дип аны атап, репрессиялар арасында кебек булды инде, шуның кебек. Әмма сугыштан соң 60-нчы елларда ул яңадан үсә башлады. Һәм дә Казанга 67 елда язылган елда безнең флагта бар ул да, безнең гербта бар ул. Яңадан барлыкка килә Казанда, һәм ул күбрәк студентлар уены дип күбрәк була. Һәм дә студентлар җыелалар, уйныйлар, ул теге западный культура дип инде Beatles, регби дип аларга шул кызыксынып китә инде. Һәм дә шулай үсә бара, 90-нчы елларга без уже стрела дип атала башлыйбыз һәм беренче уңышлар барлыкка килә. Ничә клуб гомумән Казанда? Казанда профессиональ клуб бер генә, без стрела. Демәк, профессиональ регби белән шөгыльләнүче клуб ул бердән-бер генә. Ул ягъни стрела бердән-бер ул стрела. Ник шулай аз?
профессиональ, ну, біз хоккейда біздің Қазанда, Татарстанда Акбарс белән нефтехимиканы, футбол, Рубин, КамАЗ, шул ойыны бик популяр түгел, һәм шуның өчен бер генә клуб инде ул. Тамашачыларның күзенә дә менә иң беренче шушы кубок күз алдына чалынгандыр. Аның уңышы турында бу ни? Шуннан да карасаң, регбишенең кыяфәте кебек, чөнки аякта аста ничкә генә аяклар һәм үстә шундый амуниция. Шуннан дип әйткәндә, регби безнең татар милләтенә, татарларга бик якын булырга тиеш. Чөнки ул үзенә көрәшне дә кертә, уйны да кертә, анда шын ирләр уйны дип аталар, юкка гына түгел. Чөнки мен футбол турында начар сүз әйтәсем килми, ләкин регбига кеше килсә, ул яратып кала, ул безнең күңелгә бик тиз тишә. Ул күтәреп аталар дисем, ул йөгерүләр дисемме? Шуның өчен кеше бер тапкыр килсә стадионга, ул анары гел килә. Һәм бу кубок кайда, ничек яуланды? Без ике дисциплинада уйныйбыз. Регби 7 һәм регби 15. Регби 7 ул олимпик дисциплина, исеменнән аңлый алабыз. 7 дигән сүз 7 кеше уйный, 15 кеше уйный. 7 ул бик тиз генә, тиз бара торган уен. 2 тайм 7 минут буенча, һәм бөтен нәрсә бик тиз үзгәрә. Һәм без менә апрельдә узды Россиянең чемпионаты регби 7 буенча, һәм без безнең тарихта беренче тапкыр булып икенче урын алдык. Көмеш медальләр аттык, һәм безнең тарих өчен, безнең регби үсеш өчен, развитие өчен ул бик зур. Әле тарихта да беренче мәртәбә дисез бит монда җиңүне. Шуның өчен ул бик бәйгеле, без бик горурланабыз. Ничә команда катнашты гомумән? Бу бит инде Россия турнирында 10 команда. 10 команда, ул без уйныйбыз ел буена 4 этап булды. Беренче этап без уйнадык былтыр июльдә, икенче этап булды ноябрьдә и апрельдә 2 этап Сочида бетерде. Төгәлләнде. Димәк, кызлар әлеге спорт түренә сыкланып кына карый алалар, шулай бит? Уйныйлар безнең. Уйныйлар. Безнең, әлхәмдүлилләh, Казанда уйныйлар. Безнең кызларның да команда, профессиональ командасы бар. Команданың исеме Жилан. Алар да уйныйлар. Сез үзегез уйныйсыз дамы яки директор урынбасары? Мин директор урынбасары. Мин спорт сораулары буенча һәм бөтен организациянең вопрослары минем өстендә. Мин үзем бу спортка бик якын һәм кичкенә булганда балачакта уйнадым аны һәм гомер буе ул минем янымда гына. Балачак дигәннән бит инде балалар кызыксынамы? Чөнки бу бит инде регби ул һәр яктан да организмны ныгыта торган спорт уен түре. Анда йөгерү дә бар, көч тә кирәк, акыл да кирәк. Балалар мөрәҗәгать итәме яки әтиләр куркып карыймы? Шундый мәсьәлә бар. Әтиләр куркып торалар әзрәк, ләкин балалар уйный башласалар, алар аны ташлый алмалар. Шул безнең дә шулай булган инде. Без әзрәк травмалар була инде, ансыз булмый. Ләкин соңгы елларны безнең спортка бик зур үсеш бара. Безнең республикада хәзер 2 елдан элек, дөрес хәтерләсәм, республиканың күләмендә спорт школа булды. Һәм бик күп яңа яшь егетләр килә башлыйлар. Регби бик демократик уен ул. Регбида төрле кешеләр кирәк. Кичкенә кешеләр дә, озын да, зур да, таза да. Любой комплекста кеше булса, ул анарга урын табылачак. Хәзерге чемпионатлар барамы соң? Хәзерге вакытта 7 регби 7 буенча безнең бетте. Чемпионат һәм регби 15 буенча башланды яңадан. Біз 22 апрель көнне Мәскәүдә уйнадык, Слава командасы белән. Без җиңүгә ирештек. 54-кә 28. Демәк, бөтен Россиядә Татарстан командасын инде танып беләләр. Һәм куркып торалар, шулаймы? Курка башладылар. Без 4 ел элек кенә яңадан уйный башладык. Үзебезнең кешебезне күрсәтә башладык. Ну, әйтәм, шуны әйтә алам, безне яратмыйлар. Шунысы бик татарлар килә, татарлар яратмыйлар татарлар. Аңлашылды. Рәхмәт. Нинди булырга тиешсең сездә катнашучылар, уенчылар? Әйткәнемчә, төрле була. Безнең егетләр төрле физик кыяфәттә булырга мөмкин. Акыл да бик мөһимдер. Акыл бик мөһим. Шуннан әйткәндә, бу беренче тапкыр уйласаң, ул көчле, зур егетләр генә чавап бирде буласың. Аннары уенны аңлый башласаң, ул шахматлар кебек. Шуннан. То есть уенда бар һөҗүмчеләр һәм сакчылар бар. Һөҗүмчеләр алар бик зур. Алар 100 килограммнан артык. 1.90 метр буйлары башлана. 100 килограммнан бик зур гәүдәле.
Һәм дә Аларың дивар көк алар линияны бәреп чыгаралар да тупны артка бирәләр. Безнең уенда тупны артка гына бирергә ярый. Шуның өчен алар көч белән бәреп чыгаралар да, кечкенә маларга бирәләр. Кечкенә малар алар да уже пространство и шабып китәләр. Шул бик кызык ул, юкка гына түгел. Бөтен дөнья күләмендә ул футболдан соң икенче, өченче урында бара. Рәхмәт. Ир-атлар спорт турында сөйләшә башласа, узакка. Шулай, шуңа күрә син бераз ял итеп тор. 7 май көнне без уйныйбыз. Бик кызык уен була. Шакырасым килә, кем килә ала. Рәхмәт. Без уйныйбыз Енисей Красноярский командасы. Алар соңгы 6 ел чемпионнар. Әлбәттә безнең командага җиңү теләп калабыз. Уңышлар, татарлардан куркалар дип әйттегез, безне яратмыйлар, безнең команда. Шуңа күрә җигеп чыгыгыз, яме, сезгә җиңүләр телибез, уңышлар. Ни өчен көлгәндә рәхәт, кайгырганда яки ачуланганда күңелсез икән? Шуннан да җавабын беләсе киләме? Ярар. Җавабы бик гади, көлгәндә 18 генә бит мускулы тартыла. Шырай сытканда исә 43, кайсы савыррак. Шулай шул, дөнья ул гомумән шундый кызык. Кайшаганың мөгъҗизалы яклары да ачыла. Сүзнең хезмәттәшебез Миләүшә Ризвановага тапшырыйк. Ул һәр вакыт көлеп йөрергә тырыша. Кызык дөнья сәхнәсендә тагын да гаҗәеп ачышлар ишеттербез. Батам, яз җитте, ташкын хисләргә батам. Сәламлыйм сезне Алмаз белән Зөлфия һәм әлбәттә хөрмәтле тамашачылар. Әйе, батам сүзе бүгенге тема өчен бик актуаль. Бүгенге чыгарылыш аеруча кызык та, бераз куркыныч та, мавыктыргычан да сазлык. Сазлык яки саз, баткаклык, җир өслегенең аеруча дымлы өлеше. Сазлык бик еш үсемлекләр белән гадәттә мүк белән капланган була. Бу үсемлек калдыклары исә үз чиратында чирегәнгә күрә торф килеп чыгуга сәбәп булып тора. Сазлыклар җир, туфрак, артык дымлылык кичергән очракларда барлыкка киләләр. Аеруча бу дымлы климатка ия булган, яңгырлар күп яуган төбәкләргә хас. Барлык дымлы җир участокларында сазлык булып саналмый. Сазлык дип аталу өчен анда ким дигәндә 30 сантиметр торф катламы булырга тиеш. Татарстан Республикасы территориясында 2000-гә якын аерым сазлык исәпләнә. Авыл, шәһәр хуҗалыклары үсеше белән сулыкларда азот, фосфор, калий һәм башка матдә кушылмалары туплана башлый. Алар исә сазлык үсемлекләре үсешенә уңай йогынты ясый. Урманнарны кисү, торф чыгару эшләре булган җирләрдә сазлыкларның деградациясе һәм юкка чыгуы күзәтелә. Сазлык фаунасына килгәндә, анда андатра, су тычканнары, буа бакасы, көрән бака, гади тузбаш, сыры торна, сыры каз, чуплык, зур шүлди, кыр үрдәге, сыбызгы шүрәкәй, сыры шилән, камыш чыпчыгы, бурсык чыпчыклары яши. Сазлыклар шулай күчмә кошлар, каз, үрдәк, шүлди һәм башкалар өчен тукталу урыны булып тора. Дөньяда иң зур сазлык булып, мәйданы 53 000 квадрат километрлы Сибирдәге Васюган сазлыгы санала. Бүгенгә менә шулар. Ә мин сүзне Алмаз белән Зөлфиягә бирәм һәм киләсе чыгарылышларга кадәр сау булыгыз. 15 минут җәяү йөрсәң, кандагы шикәр күләме төшә. Ашаганнан соң һәр көн 30 минут йөрсәң, авырлык кими. 90 минут саф һавада йөрсәң, күңелдәге начар уйлар юкка чыга, кәеф күтәрелә. Аңладым, яра, мен киттем. Димәк, бүген очрашу урыны Казанның Вахитов районында урнашкан Чернышевский урамы булсын. Рус язучысы, әдәби тәнкыйтьче хөрмәтенә аталган урам буйлап җәяүләп йөрербез. Киләсе минутларда нәкъ шушы урамның тарихы белән танышырга мөмкинлегебез бар. Бу урамда үзеңне төрле гасырларда йөргән кебек хис итәсең. 18-нче гасырда ул кунак йорты урамы дип, 20-нче гасыр башында пионер урамы дип аталган. Бүген исә бөек рус язучысы Николай Чернышевский исемен йөртә. Чернышевский урамы Казанның Вахитов районы территориясе буенча төньяк-көнчыгыштан көньяк-көнбатышка үтә. Дзержинский урамы белән киселештән башлана Кремль, Профсоюз, Бауман, Сул Якбулак, Уң Якбулак, Мәскәү, Гаяз Исхакый, Борһан Шаһиди урамнарын һәм Булак елгасын кисеп үтә. Нариманов урамы белән киселештә тәмамлана. Бу урам бой һәм кызыклы тарихка ия. Мәсәлән, кунак йорты дип аталган чорда әлеге урамнан Екатерина II-нең узуы билгеле. Әлеге вакыйга Казан халкында шул хәтле нык тәэсир калдыра ки, хәтта Бауман урамында улы торган каретаның бронза күчермәсе дә барлыкка килә.
Әби патша хөрмәтенә Петербург урамында пушкалар да барлыкка килә. Кунак йорты урамында шын пушкаларны Емельян Пугачев куя. Соңра Пугачев ялларын өйрәнү өчен Казанга Пушкин килә. Димәк, ул да әлеге урамнар буйлап атлаган. Кызыл галстугыз булса, әлеге урамнан атлаганда тагып куярга мөмкин. Чөнки 20-нче гасырның 20-нче елларында ул пионер урамы дип йөртелә башлый. 25-нче елларда монда трамвай юллары барлыкка килә. Бу шыр турында сөйләгәндә Мәскәү урамы белән киселештәге әлеге яшел йортны искә алмыйча булмый. Биредән 17-нче гасырда төзелгән изге ана иконасының Владимир соборы архитектура комплексы була. Әмма әлеге йортны төзү өчен ул җимерелә. Яшел төс 30-нчы елларда бик популяр була. Ул Сталинның яраткан төсе. Соңгы елларда Казанда бик күп һәйкәлләр барлыкка килде. Казан урамнарын танылган шәхесләрнең һәйкәлләре белән бергә шәһәр скульптурасы үрнәкләре дә бизи. Шагыйрьләргә, музыкантларга, революционерларга һәйкәлләр кую яхшы әлбәттә, әмма күп очракта нәкъ менә тормышны сурәтләгән скульптуралар шәһәргә ниндидер җылылык бирә сыман. Аларга карыйсың да, бернинди тарихта да, вакыйгаларда да казынырга кирәкми, бары тик карарга һәм сокланырга гына. Бірінші майда һәр кешенең менюында була торган ризык. Шашлык. Син хаклы. Тәмле булсын сәхифәсендә безне нәрсә белән сыйларлар икән? Әссәламу алейкум, хөрмәтле тамашачылар. Без бүген тагын бер тәмле ризык әзерләрбез. Ул инде безнең иремшек белән тагын булыр. Камыры өчен безгә ын, үй температурасындагы атланмай кирәк булыр, каймак, шикәр кымы, йомырка һәм инде кабарткычы. Һәр вакытта да тузны әйтергә онытам. Шулай шикәр кымы, bir йомырканы истибез, каймак салабыз. Һәм булгатабыз. Менә шундый масса булды. Шикәрле камыр булса да, тыз аңа кирәк. Һәм майны салабыз. Һәм инде әкрен генә онны салып, камырыбызны изәбез. Шулай кабарткычын салып җибәрәбез. Ярты чәй кашыкла шамасы. Башта шулай камырны кашык белән изәбез. Һәм инде аннарысын кул белән басып бетерәбез. Камырыбызны шулай каплап, 15-20 минутка суыткычка куябыз. Хәзер инде без эшлеген әзерлибез. Менә шулай иремчек алабыз. Иремчеккә инде әзрәк каймак салып җибәрәбез шулай. 1-2 кашык инде ул. Шикәр кымы. Ванилин салабыз. Ванилин инде bir ярты бал кашыгы күп була инде. Менә шулай бал кашыкның ышы белән. Һәм bir йомырка истибез. Блендер белән изәбез. Менә безнең фаршыбыз әзер булды. Менә безнең камырыбыз суынды. Менә шулай 11-12 кисәккә бүләбез. Шулай әзрәк җайлырак булсын әле. Һәм шундый түгәрәкләр әзерләп куябыз. Хәзер шулай түгәрәкләребезне без җәябез. Менә инде без түгәрәкләребезне җәйеп бетердек. Хәзер инде мин анда иремчекне салам. Менә шулай. Һәм иремчекне тартып, эчке якка бикләп калдырам. Менә шулай иттереп.
Қалған буяк камырны, менә былайрак күрсәтиммесең, камырны әзрәк кисеп җибәрәбез. Менә шулай рогалик кебек ясап куябыз. Хәзер инде кайнар мишкә куябыз. Мишем минем кызып тора, 180 градуслы кайнар мишкә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Алла тапшырдык. Студиябызга тәмле исләр чыкты. Хәзер инде тәмле ризыгыбызны мичтән чыгарабыз. Вау, субханалла. Менә бит, алтын су төскә кереп. Шундый тәмле ризыгыбыз пеште. Сүндереп куйым әле. Менә шулай. Хөрмәтле дусларым, шәйләрегез тәмле булсын. Бәхетле гомерләр телим сезгә. Аның турында халкыбызның мәшһүр җырчысы Илһам Шакиров татар дөньясын тетрәндергән бөек легендар җырчы дип әйтә торган булган. Хәтта Илһам абый үзе шулай дип әйткән, уйлап карагыз. Бөек татар җырчысы, Татарстан Республикасының халык артисты Рәшит Вахапов иҗаты татар халкының рухи тормышында бер зур аерым дәвр тәшкил итә. Түбән Новгород өлкәсе татар милли оешмалары 2023 елны Түбән Новгород өлкәсендә бөек татар җырчысы Рәшит Вахапов елы дип игълан итте. Бөек якташларының 115 еллыгы уңайыннан нижгарлылар, күп шаралар үткәргән ниятли милләттәшләребезнең тормышында булган башка яңалыклар турында Ләйсән Гайднуллина сөйләр. Аның да планнары зурдан. Хәерле көн, мөхтәрәм тамашачылар, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез. Удмуртиядә урманнарны янгыннан саклау максатыннан 10 апрельдән 30 июньгә кадәр янгынга каршы махсус режим кертелгән. Республика халкына учак ягу, чүп һәм коры чирәм яндыру, янгын чыгарырдай эшләрне башкару, ачык утта ризык пешерү тыелган. Кагыйдәләрне бозган өчен 10 меңнән 800 мең сумга кадәр штрафлар каралган. Теманы Нәзир Нугманов дәвам итәр. Травы очень много, также листьев упавших очень много. Үләннәр һәм куелган яфраклар бик күп. Без һәр елны бу проблема белән очрашабыз. Җыюын җыябыз, кая илтергә белмибез. Эльвира Гыйзатуллина хуҗалыгы агачлар күпләп үскән урында урнашкан. Ел сайын яз җиткәч ишек алдын яфраклардан чистартырга туры килә. Тик шәһәрдән читтә яшәгәнлектән шуп түгүче машиналар биредә йөрми. Яндырырга туры килә ди ул. Сжигаем маленькими кучками. Кичкенә өемнәр белән яндырабыз. Алдан ук чиләк белән су, янгын сүндерү баллоннарын әзерлибез. Хәзер инде мондый гамәлләр тыела. 30 июньгә кадәр Удмуртиядә янгынга каршы махсус режим кертелде. Республика халкына учак ягу, чүп һәм коры чирәм яндыру, янгын чыгарырдай эшләр башкару, ачык утта ашау пешерү тыела.
Строго запрещено использование открытого огня, если на территории региона предусмотрен особый противопожарный режим. Регионда янгынга каршы режим кертелгән очракта ачык ут куллану катгый рәвештә тыела. Шулай ук һава торышы бозылганда да учак ягырга ярамый. Мәсәлән, җилнең тизлеге секундына 5 метрга җиткәндә янгын таралу куркынычы барлыкка килә. Шулай ук торфлы туфракта учак ягу тыела ди Илья. Әлеге кагыйдәләрне бузган өчен регионда 10 меңнән 8 мең сумга кадәр штрафлар каралган. Шулай ук Сарапул, Каракүл, Воткинск һәм Шаркан районы урманнарын пилотсыз аппарат тикшереп йөрәчәк. Тарихи язмалардан һәм архив документларынан мәгълүм булганча, Ульяновск өлкәсе Корсун районының исеме татарларның Кор суы сүзеннән алынган. Биредә татар авылларының күп булуы да моның дөрестлеген тагын бер кат раслый. Бүген Корсун районында 3 меңгә якын татар гомер итә. Авылда берничә мәчет эшләп килә, мәктәпләрдә татар теле дәресләре укытыла. Шушы көннәрдә генә Корсун районында ел сайын уздырыла торган татар теле һәм мәдәнияте айлыгы тәмамланган. Район җитәкчелеге һәм өлкәнең татар автономиясе вәкилләре катнашында узган чарада безнең үз хәбәрчебез Рамис Сафин да булып кайтты. Дөрестән дә Корсун районындагы татар авыллары Сембер Ульяновск төбәгендә иң борынгылардан санала. Аларның 4-5 гасырлык тарихлары бар. Кайбер авылларда борынгы мәчетләр хәтта совет чорында да ябылмаган. Биредәге авыл исемнәре дә тарихны саклаган. Шуларның берсе Нугай иле авылы. Нугай, Нагайцы дигәннән. Шул Нагайцы дигәннән Нагайцлардан безнең авыл исеме дә киткән. Шунсы сөенечле, Нугай илендә балалар бакчасы да мәктәптә эшләп тора. Бүген Чишмә дигән бакчага 26 сабый йөри. Укыту тәрбия эшләре дә татар телендә алып барыла. Безнең аерым бар программа татарский обучение татарский язык называется. Приобщение детей. Без рәттәбез анда сүләргә рәттәбез сланнарны күбесе, аннан әхиятләр күбесе рәттәбез. Авыл мәдәният йортының бер түбәсе астында китапханәгә дә, музейга да урын табылган. Музейга экспонатларны кем әйтмешли бөтен авыл белән җыйганнар. Биредә хәтта 30нчы елларда мәчет манарасының бер өлеше дә саклана. Аңа игътибар итсәгез, анда бик күп балта изендә күрергә була. Моны кисәкләрне 36нчы елда. Айы ва каберләр астында тора бу. Айда бар идеме? Алар аны әттеләр каберләштерәләр. Моны бер әби тоткан үзен чормада, аннан соң ничектер туры килде дә ул безгә бирде. Аннан соң берәр елдан соң янды ул. Авыл музейындагы сыман мәктәп музейында да уникаль экспонатлар байтак. Шуларның берсе Сембер төбәгенең төньяк көнбатышында яшәүче татар хатыннары күлмәге. Менә шундый күлмәкләрдән әйбәт Корсун районында һәм дә Инза районында киенгәннәр. Алар әле менә бу күлмәк истеннән озын гына шундый камзул киятергән булганнар. Монда тәнкә, эленә бер рәт тәнкә һәм башларында тишек түбәтәй киеп, түбәтәй кыдада тәнкәләр булган. Итәкләре инде менә нәк Корсунда, менә без үзебезгә дә шундый күлмәкләрне Алла ярдәме белән гынидә Казанда тектердек. Үзебезгә фольклор ансамбле өчен. Татар теле һәм мәдәнияты көненә килгән кунаклар авылның Муса Җәлил исемен йөртүче китапханәсендә дә булдылар. Китапханә мөдире Раиса Юсупова сүзләренә караганда, соңгы елларда Казаннан балалар өчен яңа гына байтак китаплар кайткан. Быел безгә бирделәр татарча китаплар. Без бик яхшы шатландык инде. Алар минем хәзер выставкада кичкенәләр өчен бик красочныйлар, бик яхшылар. Алар по федеральной программе поступать иттеләр. Татар китаплары. Татар китаплары вот карарсыз балалар өчен бик яхшылар инде. И ышандырдылар безгә имештер әле инде каждый ел по федеральной программе вот акча выделять итергәч безгә татар китаплары поступать итәрләр. Авыл мәктәбендә балаларга татар телен башлангыч сыйныфлардан ук укыта башлыйлар. Татар теле безнең башлангыч классларда бер сәгать телгә һәм бер сәгать укуга. Уртанчы классларда шулай бер сәгать уку язу. Ничәнче классларга бара инде? Безнең ул бара 5нче класстан алып 10нчы класска кадәр. Районда татар теле һәм мәдәнияте айлыгы тәмамлануга багышланган бәйрәм көннең 2нче яртысында район үзәге Корсунда дәвам итте. Район башлыгы Владимир Чубаров үз чыгышында һәр милләт үз телен, гореф-гадәтләрен сабый чактан ук өйрәнеп үсәргә тиеш дип, җитәкчелекнең эш кыйбаласын билгеләде һәм шушы эшнең уңганнарына мактау грамотлары тапшырды. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматларым менә шулар иде. Исән-имин булыгыз. Музыкант, баянчы, гармунчы, курайда уйный, каләм дә тибрәтә. Булар барысы да Ильяс Фәрхуллин турында. Гармунчының буыннары сайын мәхәббәт аның дип җырлыйлар. Гармунчы, баянчы булу өчен аның күреген генә сузу җитми. Йөрәгең тулы моң булу кирәк диләр. Хыял канатларыңны сындырырдай көчле җилләр исә, түзем бул.
Киләчәгең бары үз қолыңда. Алға атла, адымыңны қыл, дип яза яшь каләм тибрәтүче Ильяс Фархуллин. Әлеге яшь егеттә талантлар бик күп. Әйдәгез аның белән якыннанрак танышыйк. Беренче мәртәбә сахнага чыгып кичкенәдән булды инде. Кичкенә генә авыл баласы, шул 6-7 яшьлек. Әтиләр, әниләр сөйләр, я бик бабайдаган сахнага чыгып утырдым дип, башым күренми дип, дигәндә баян баш күренми әйтер. Күзләр генә күренеп тора. Шуннан башланган зур сәяхәт инде бу. Хәзер бер кызга сөйләп китә. Әти белән әни бергә 11 ел яшәгән булганнар. Шушы 11 ел эчендә әни әтинең баянда уйнаганын белмәгән. Ничектер безгә бабай аркылы өйгә шушы 11 ел гомер узгачтан баян килеп эләкте. Әти уйный башлады. Әни шаккат ул моментта миндә генә нәзәрәк ишетү сәләтем бар икән белгәчтен әти менә бер җиңел генә кимне күрсәтте дә, әтием дә баянда уйный. Әйдә уйнап карыйсыңмы ди. Мин ишетә алгачтан ишетү сәләте эз булса да булган яшьтән и менә шуннан киткән сәяхәт, сәнгать сәяхәте шушыннан кирип киттем. Шушы мизгелдән алып бүгенге көнгә кадәр Аллага шөкер. 6 яшендә алган гармунын ул бүген дә кулыннан төшерми. Гармун янына Курайда килеп эләгә. Инде ул 2 уен коралында уйный. Тик булар чик түгел әле. Кичкенәдән әти-әнием, бабайлар күрсәтергә уйнаучы бабайлар бар шулай гармунда. Алар кичкенәдән мәхәббәт уяттылар музыка сәнгатенә һәм шуннан китте. Менә бер көнне үсеп, мәктәптән 9 класстан киләткә керәсем, кисем килде шул өлкәдә. Әйе, музыка көллиятен укып бетергәч, егет армия сафларына юл тота. Шул арада шын егет булып кайта да. Хәзер гармун уйнатып солдат каршы алу гадәте авылларда да бетеп бара диярсез. Тик элекеге традицияләр сакланып килү бигрәкләрдә күркәм күренеш. Әти-әни өчен зур бер сөенеч. Әнием 37 ел гомерен медицина өлкәсенә багышлаган. Әтием Балтастас. Абыйга да миңа да кагылмады бөтенләй. Әмма Балтастасы өлкәсе әзрәк булгандыр. Кичкенәдән агач эшләнмәләре белән шөгыльләнергә, агачтан уенчыкларга ясарга яраттым. Әти белән гел эш остаханасында ятадыр. Әти үзе өчен башын катырып, үзенең уенчыкларын ясап бирер. Хәзердәген Аллага шөкер колдан килми дип әйтә алмыйм. Килә ясаган көннәр дә бар, уенчык түгел инде анда. Мәсәлән, агачтан чыгып картиналар ясаса, тегесе монсы. Ильяс иҗат иткән шигырьләре күпләрнең күңеленә хуш килә. Кайберләре җырга да әверелеп китә. Беренче шигырем башлангычта укганда тугандыр. Әмма ләкин анда бит ул вакытта теге менә син балаң нәрсә турында язган беләсең, син балага бирәсең бер тема, ул шул темага язып килә. Уйлыймы, анда рифмаларны кешедән урый дисәң дә яхшы булмасын дип, әмма шын мәгънәсендә аңлап, шын мәгънәсендә үземнең күңелемнән йөрәктән чыккан шигырьләр дип әйтим. Алар ялгышмасам шул 16-17 яшьтә туганнардыр. Шигырьне дип әйтәсең. Берсен әйткәндә кешеләргә генә әйтеп китәм, мин бер шигыремдә яттым белмим. Әйбәт бит инде. Мин әйбәт кеше сораганда укый алмыйм. Иң мөһиме язып калырга, алайса фикер чуалаймы? Мин дә шул фикердәге билгеле хисне кичергәндә, шул хисне сүзгә, шигырьгә язып калдыру дип уйлыйм. Аннан соң аны теге кеше әйтә, бер еллар үткән саен шигырьнең сүзләрен үзгәртәм дип, ни дип. Минем уйламыйча ул дөрес түгел, чөнки син әлеге мизгелдә йөрәгең белән күңелең белән ни хисләр кичерәсең, шуны язарга тиеш ди. Шунысы кызык булды. Иш бик матур җырдаган армиядә вакытта чыкты. Берсе Нәзир Сабиров, Данир Сабировның әнисе башкарды ул җырны, берсе шәһәр филармониясе солисткасы Алсуапа Валиуллина бик матур башкарды, гашык иттем дигән җырны, клипы дагы чыккан инде алышмасам. Һәм өченчесен Илдар Хәкимов башкарды. Әле алга таба башка тег алга таба нәрсә чыгасын әйтәсем килми. Чыккач ишетерсез күрерсез. Яшә, бүген кулларыңа иң зур бәхет кергән төсле шатланып. Яшә, һаваларны гизгән ирекле кышлардай ычынып. Ильясның планнары зур, әле барысы да алда аның. Манзара тапшыру өчен Динә Саттарова, Әмир Залишев.
Өзіміздікілер, яғни Камал театры шоулап гүрлеп гастроллерде үйрен вақытта, біздің бинада Камал театры сәхнәсінде Уфа Нур Татар дәулет театры өзінің спектакльләрін көрсәтті. Бұйылғы гастроль репертуары айрыша бай, ол исемлік соңғы йылларда Нур театры ижатында вақиға болып яңғыраған һәм Башқұртстан тамашашысының ихлас сөюін яулаған сәхнә әсәрләрінен түзілген. Қазанлылар да шушы ихласлылықны тойып бик қанағат қалдылар. Толырақ келесі сюжетті. Соңғы тапқыр Нур театры гастрольләре Казанда 2019 елда була. Быел милли ғөрф-гадәтләр елы булганганмы, әллә Нур театры Казан тамашачысын сагынганга күрәме? Спектакльләр Камал театры сәхнәсендә куелачак. Республикабыз баш каласы Казан каласында гастрольләрне ачылу тантанасы белән тәбрик итәргә рөхсәт итегез. Уфа Нур дәүләт театры гастрольләре Казан шәһәренә 6-нчы тапкыр килә. Әлеге шара ике тугандаш республика Татарстан һәм Башкортстан арасындагы мәдәни хезмәттәшлек кысаларында үткәрелә. Гастрольнең төп максатларының берсе үзара дустана мөнәсәбәтләрне саклап калу һәм тагын да үстерү. Моннан тыш чит төбәкләрдә спектакльләрне кую тамашачыга башка мәдәният белән танышу мөмкинлеге ача. Безнең Уфа Нур дәүләт театрының, татар театрының бирдә Казанга гастрольләре ул үзенә күрә бер зур символик мәгънәгә ия. Безнең ике республикабыз халкының тугандашлыгы, аларның бер язмыш белән уртак максатлар белән эшләп яшәү турында. Бик елмаеп, без киләбез дип, шатланып, Нур театрын беләбез дип, бик яратабыз сезнең артистларыгызны. Һәм инде нинди спектакльләр алып киләсез диеп, bütün мәгълүматны аларга шишеп бирергә туры килде. Быел Нур театры гастрольләре репертуарында тамашачының ихлас мәхәббәтен яулаган спектакльләр урын алды. Алар арасында Мансур Гыйләшевнең «Көлмәгез мин үләм» комедиясы, Зифа Кадырованың әсәре буенча куелган «Фатима» драмасы, Мирхәйдәр Фәйзинең легендар Галия Бану пьесасы бар. Баш режиссер Азат Зиханшин һәм куючы режиссер Илдар Валиев әсәрләрне күңел кылларын тибрәтерлек иттереп сәхнәләштергән иде. «Фатима» спектакльдә шундыйлардан булды. Фатима дигән бу спектакль безнең хатын-кызлар язмышын ничектер бик ачык күрсәтә. Аның хисләре, аның уйлары, аның йөрәктә туган хисләре, аннан соң мәхәббәте безне шугатлы тулындырды. Әмма хәтта күз яшьләре белән тулды безнең күзләребез. Аудиториядан тамашачыларның аны шуның кадәр җылы кабул итүе сизелеп тора, чөнки һәр нишкә гамәлне, күренешне тамашачы матур алкышлар белән каршы ала һәм озатып кала дип әйтик. Һәм минем үземә дә бик ошады, чөнки шул образга кереп, шул яшәү рәвешенә кереп, үзең шунда кайнаган кебек кабул итәсең. Һәм афарин дип әйтәм, һәм киләчәктә дә алдагы көннәрдә булачак спектакльләрдә шундый уңышлы дәвам итсен дип. Гастрольләрнең беренче көнендә куелган «Фатима» пьесасын карарга автор Зифа Кадырова үзе дә килгән иде. Бу әсәрнең тамашачы мәхәббәтен яулавы аның халыкчан булуы белән аңлатыла. Фатима, беләсезме, ничек үзенчәлекле менә ул минем әниләрнең яшьчә. Мин гомумән язган һәрбер геройны, һәрбер әсәрнең геройларымны бик яратып язам. Аларның һәрберсенең тормышын яшим, һәрберсен яратып дөньяга чыгарам. Шуңа күрә мин мондагы бу спектакль үзенчә якын. Чөнки менә бу ул минем әниләрнең яшьчәге. Мин аны белеп яздым. Крәле! Киләле, күрәле! Киләле! Киләле! Корәле нинди? Хан кызы басып тора каршыбызда. Гастрольләр вакытында Камал театрында 2 сәхнәдә гөрләп торды. Зур һәм кече залларда спектакльләр параллель рәвештә барды.
Казан тамашачысы теләпчән булганга актерлар бу гастрольләрне зур дулкынлану хисләре белән көткән. Мин моннан 30 ел элек, хәзер инде 30-да түгел, моннан 32 ел элек Казан театр училищесын тәмамлаган идем. Шундан бирле Нур театрында эшлим. Һәм менә Казанга килгән сайын мин имтиханга килгән кебек киләм. Чөнки монда минем остазларым, мине укыткан укытучыларым, монда минем белән бергә укыган курсташларым, коллегаларым, алар көтеп тора һәм мин алар алдында ничектер имтихан тоткан кебекмен. Гастрольләрнең милли мәдәниятләр һәм йолалар саклау елы, алардан тыш Тукай туган көненә туры килүе аерым бер символик мәгънәгә ия. Бу чара Казан тамашачысына әсәрләргә башка күзлектән карау мөмкинлеген аша һәм әлбәттә бердәмлек хисен тагын да үстереп җибәрә. Манзара тапшыруы өчен Алсу Шәмсетдинова, Азалия Прокофьева. Димәк, син мине бүген театрга алып барасың. Я Алла, башланды моның куркыта торган вакытлары. Күптән булганыбыз юк бит инде безнең. Сез дә, хөрмәтле тамашачылар, күңел халәтегезне рухи яктан байтасыгыз килә икән, кичекмәстән театрларга, музейларга барыгыз. Бигрәк тә Камал театрына зәвыклы, сыйфатлы, тирән мәгънәле иҗат, олы мирасыбызның кабатланмас байлыгы. Шушы байлыклар турында хезмәттәшебез Идел Кыямов сөйләр. Исәнмесез, ғазиз милләттәшләр, мәдәни вакыйгалар белән таныштыруыбызны башлыйбыз. Байрак җиңү символы. Бу тантаналы чара Татарстан Республикасы Милли музейында җиңү көне уңаеннан узачак. 5 майда музей фондларыннан 146-нчы дивизиянең 280-нче артиллерия полкының байрагы чыгарылачак. Татар ССР территориясендә оештырылган дивизия Берлинны штурмлауда катнаша. Бу көнне музейга килүчеләр хәрби реликвияны күрә алачак. Казан консерваториясе ел сайын җиңү көненә багышланган концерт үткәрә. Анда Ренат Халитов җитәкчелегендәге Татарик оркестры чыгыш ясый. Программада ватан һәм чит ил композиторлары әсәрләре, сугыш елларында яңгыраган җырлар, халык көйләре. Оркестрга кушылып Казан консерваториясе солистлары, педагоглар, студентлар һәм яшь җырчылар, халык һәм тынлы уен коралларында уйнаучылар чыгыш ясаячак. Казан Кремленең күргәзмә залында Михаил Тимофеевич Калашников тормышы белән танышырга мөмкин булачак. Ул атыш коралы тарихына АК-47 автоматын уйлап табучы буларак таныла. Әлеге автомат 20-нче гасырның иң легендар коралы булып санала. Күргәзмәдә Калашников исемендәге музей күргәзмә комплексы коллекциясеннән әйберләр тәкъдим ителгән, ә музейның төп экспозициясендә ватан тарихы, атыш коралы, җитештерү ретроспективасы һәм яңа эшләнмәләр. Әлмәт театры сәхнәсендә язлар булып калды дип аталган концерт. Тамашачылар өчен Әлмәт театры махсус концерт программа әзерләгән, моңлы бию дөньясы, лирик җырлар һәм спектакльләрдән өзекләр. Буа драма театрында «Әтаңнар гүзәл тынлыкта» иде спектакле сугышның кыенлыклары һәм куркыныч яклары турында гына түгел, 20-нче гасырның иң куркыныч сугышы һәм коткарылмаган тормыш өчен тәүбә итү турында да. Бүгенгә менә шулар, исән-имин булыгыз. Ни өчен көлгәндә рәхәт, кайгырганда яки ачуланганда күңелсез икән? Шуннан да җавабын беләсең киләме? Ярар. Җавабы бик гади, көлгәндә 18 генә бит мускулы тартыла. Шырай сытканда исә 43, кайсы савыррак. Шулай шул, дөнья ул гомумән шундый кызык. Кайшаганың мөгъҗизалы яклары да ачыла. Сүзнең хезмәттәшебез Миләүшә Ризвановага тапшырыйк. Ул һәр вакыт көлеп йөрергә тырыша. Кызык дөнья сәхнәсендә тагын да гаҗәеп ачышлар ишеттербез. Батам, яз җитте, ташкын хисләргә батам. Сәламлыйм сезне Алмаз белән Зөлфия һәм әлбәттә хөрмәтле тамашачылар. Әйе, батам сүзе бүгенге тема өчен бик актуаль. Бүгенге чыгарылыш аеруча кызык та, бераз куркыныч та, мавыктыргычан да, сазлык.
Сазлык яки саз, баткаклык, жир өслегенең айрыуча дымлы өлеше. Сазлык бик еш үсемлекләр белән гадәттә мүк белән капланган була. Бу үсемлек калдыклары исә үз чиратында ширегәнгә күрә торф килеп чыгуга сәбәп булып тора. Сазлыклар жир, туфрак, артык дымлылык кичергән очракларда барлыкка киләләр. Айрыуча бу дымлы климатка ия булган, яңгырлар күп яуган төбәкләргә хас. Барлык дымлы жир участокларында сазлык булып саналмый. Сазлык дип аталу өчен анда ким дигәндә 30 сантиметр торф катламы булырга тиеш. Татарстан Республикасы территориясында 2000-гә якын айрым сазлык исәпләнә. Авыл, шәһәр хуҗалыклары үсеше белән сулыкларда азот, фосфор, калий һәм башка матдә кушылмалары туплана башлый. Алар исә сазлык үсемлекләре үсешенә уңай йогынты ясый. Урманнарны кисү, торф чыгару эшләре булган җирләрдә сазлыкларның деградациясе һәм юкка чыгуы күзәтелә. Сазлык фаунасына килгәндә, анда андатра, су тычканнары, буа бакасы, көрән бака, гади тузбаш, сыры торна, сыры каз, чуплык, зур шүлди, кыр үрдәге, сыбызгы шүрәкәй, сыры шилән, камыш чыпчыгы, бурсык чыпчыклары яши. Сазлыклар шулай күчмә кошлар, каз, үрдәк, шүлди һәм башкалар өчен тукталу урыны булып тора. Дөньяда иң зур сазлык булып, мәйданы 53 000 квадрат километрлы Сибирдәге Васюган сазлыгы санала. Бүгенгә менә шулар. Ә мин сүзне Алмаз белән Зөлфиягә бирәм һәм киләсе чыгарылышларга кадәр сау булыгыз. Татар сүзе 3-нче халыкара нәфис сүз телевизион бәйгесенең шигърият номинациясендә 2-нче урын яулаган Балташ егетен каршы алыгыз. Ленар Хаматов. Ленар, саумысыз, хош келдегіз. Исәнмесез. Әлеге жеңуегез белән шын күңелдән котлыйбыз, тәбрик итәбез. Гомумән конкурста әлеге бәйгедә катнашу теләге ничек уянды? Берәр сөткерләдеме? Бәлки тормыш иптәшегез бар инде, бар катнаш инде, анда бит акча бирәләр икән, яки үзегез, кара, әйдә мин дә укып карыйм әле дип уйладыгыз. Бәлки бу беренче катнашу гына түгелдер? Сүздә юк. Юк, бу 20 ел элек шушындый конкурсларда катнашкан барые, урыннарга да дәрәҗәле урыннарга да менгән барые. Ул вакытта Габдулла Тукайның туган көненә багышланган ул һәм исеме дә шулай атала иде. Нәфис сүз осталарының конкурсы дип. Нәрсә дип әйтәсе килә? Нәрсә дип әйтәсе килә? Әйтегез. Узган елда катнашкан мәсәл номинациясында. Нинди мәсәл сайлаган идегез? Габдулла Шамыковның баш катыргыч сәнгать дип аталу мәсәле. Мен шул мәсәлне видеога безнең библиотекада эшләүче апабыз җибәргәннән соң миңа рәхмәт хаты белән генә шикләнеп калдым мин. Шуннан соң китердин, ярар, мин истә калдырам сезне. Теләк көчле булган. Теләк көчле булган. Шуннан соң быел инде клуб мөдире мөрәҗәгать итте. Әйдә, Ленар, вакыты бетә бит инде. Катнашып карыйк әле, дип. Мин үзем эштәем, Казандайым. Кем булып эшлисез? Мич чыгаручы. Субханалла, бу бит бүгенге көндә шундый сирәк алтын куллы хезмәт ияләре дип әйтергә була инде. Субханалла, альхамдулилла, эшләр бар. Аллага шөкер, җитәрлек. Афәрин. Кайсы авылдансыз? Балташ районы Кунар авылыннан. Тарихын беләсезме авылның? Ник Кунар ул? Урысча битән исеме, ялгышмасам, бүтәнчәрәк яңгырый. Ул бит инде чиктәш авыл. Татарча Кунар дип атала, урысчасы Кугунур дип атала. Biz bit in tөньягында урнашкан Татарстанның 2 километр төньяккарак безнең Киров өлкәсе башланып китә, көнчыгышка таба Мари өлкәсе башланып китә. Менә элек шушында марилар килеп урнашкан булган. Татарлар күрәсен куып җибәргәннәр дә үз иткәннәр авылларын. Кугу дигән сүз зур дигәнне аңлата, нур дигән сүз алан дигәнне аңлата. Зур алан дип аталган. Искиткеч. Балтачлылар май бәйрәмнәрен, хезмәт бәйрәмен ничек үткәрә, Ленар әфәнде? Бик яхшы үткәрәбез. Гырыф-гадәтләрегез бармы гаиләгездә? Гаиләдә җыелып, бакчаларга чыгып, туганнар белән күрешәбез. Безнең гомумән авылда бәйрәм инде ул. Инде Шимбә базарларында без әйбәтләп шабынып, мунча белән рәхәтләнеп ял итеп керәбез, мунчаларны да. Гомумән авылда яшәргә рәхәт. Sütü, майы, ите дигәндәй барсы да үзебездә. Ялкауланмасаң. Ялкауланмасаң бүтән җирдә дә яшәү рәхәттер инде ул. Менә мич чыгаручы дидегез. Нинди мичләргә мохтаҗ хәзер безнең республика халкы? Нинди мичләр сорыйлар? Мин үзем 94-нче елны укуны бетердем. 95-нче елда мин СПТУ дип атала инде безнең Балташ районында шунда укып чыктым. Анда
пешник һөнәренә укыталар, 6 еллык курсларны тамамлаганнан соң безгә диплом бирделәр. 6 ел? 6 айлык. 6 айлык. 6 айлык. Шуннан соң кайттым. Аннан соң бит әле пешник булып, мич чыгаручы булып китеп булмый. Шулай. Әлбәттә практика кирәк. Киров өлкәсендә Рашки дигән авылда бик яхшы, бик уста Илсур абый исемле бер мичник янына алып барып куйды мине әти. Өйрәтерсең әле дип. Ул риза булды. Әле барсы да ризада булмыйлар бит аларга. Куластын алырга. Әле бит син конкурент та. Менә шуннан соң ул өйрәтте мине. 1 елдан соң без үзебезнең авылга кайтырга туры килде. Чөнки ул вакытта газификация башланды. 96-97 елларда авыллары белән сүтеп аттылар пичләрне. Хәтерлисезме? Шулай әле вакытлыча морҗа чыгарга кирәк барыр аның урынына. Ул вакытта комбинированный пичләр ул ипи пичләре белән бергә комбинирован дигәнне аңлатып китергә кирәк, буңаны белми, аңламый. Ул 1 ел утында, күмердә, газда ягып була торган пичтә ул әйтәсез. Шундай хезмәт иясе иҗатка ничек тартыласың? Иҗатка тартылу да бик кызык кына булды. Бер кирпеч, бер шигырь, бер шигырь. Әмма дә пич кенә чыгару түгел. Үзем авылда, клубта да эшләп алдым. 2 ел худрук булып эшләдем, художественный руководитель, 2 ел директор булып эшләдем. Һәм шул вакытта заочно Алабугада культура агарту училищесын тамамларга туры килде. Субханалла. Театр сәнгатен әз генә булса да беләбез, сәхнә теленнән бик яхшы укытучылар керде. Афәрин. Һәм моның нәтиҗәсе сезнең җиңүгез. Уйлаганда ул былай торып яшәп тамак туйдырып булмый. Мин мич чыгарам. Шигырь сөйләп кенә булмый дип, мич чыгарга туры бергә алып барырга туры килде инде. Концертларга, төрле чараларга катнашам. Афәрин. Шуны әйтергә кирәк, сез аның икесендә югары дәрәҗәдә башкарасыз. Яхшы итеп. Җиңүгез шуны. Әлбәттә, мин үземә алай тоелмый инде. Мактаган булганнар инде. Булган шулай булган димәк. Нинди шигырь сайладыгыз әлеге бәйгегә? Мин бу бәйгегә Роберт Миңнуллинның «Җыр башы» дигән шигырьне сайладым. Менә сезгә тагы да катлаулырак бер бирем. Шигырь бит инде ул аның бар башы, экспозиция өлеше, кульминациясе һәм нокта кую өлеше ахыры. Менә шул шигырьнең ахырын безгә һәм тамашачыларга сөйләмәсезме икән? Әлбәттә, ахырын сөйләп китәргә кирәк була. Бер-ике куплетым чөнки ул шактый озын шигырь дип хәтерлим. Иреннәрне ялкын үтеп алды. Күз яшьләре яңа төшендем. Шул чагында шагыйрь дустым синең шигыреңне искә төшердем. Һәм аңладым, нигеземнән минем җанда юк, бизмәде. Синең кебек мин дә яладым бер. Ярый әле дуслар сизмәде. Афәрин. Рәхмәт сезгә. Сез тулысынча образга кирип, үзгәрдегез дә куйдыгыз. Бүтән Ленар килеп басты безнең каршыга. Монысын кайын табасыз, ничек тыймыйсыз? Шул уку ярдәме бу? Мәдәният йортында эшләүме? Яки менә шул инде сәнгать өлкәсендә дә белемегез булумы? Әлбәттә, салынгандыр инде миңа җырга моңа гашыйк мин үзем. Кичкенәдән укыган дәврдә дә төрле чараларда җырларга туры килде инде. Әле гармоннарны алып җырлап та җибәрәм. Мич чыгарганда да ял иткән вакытта аннарысын укыганда Зәйнәп Фәрхетдинованың исемен йөртә иде безнең класс. Бик дәрәҗәле класс булып чыктык без. Ул вакытта безнең белән укыдылар Илнур Аухатшин, Илнур Хамидуллин, ин уста баянистларның Татарстанда ин уста баянислар ялар. Свердловский өлкәсендә, Березовский поселогында ул Илнур Хамидуллин әлеге вакытта да. Менә безнең класс җитәкчесе Гулнур апа иде, Хабибуллина. Бик зур рәхмәт аңа, аның нәтиҗәсе дә инде ул. Демәк, уйытқы ул гаиләдә һәм мәктәптә салынган демәк. Мәктәптә салынган, әлбәттә, иң беренче мәктәптә салына ул. Шуны әйтергә кирәк, татар сүзе бәйгесендә гаҗәеп шәхесләр катнаша икән. Шулай. Әле алар үз куллары белән нәрсә генә эшләмиләр, өстәвенә иҗатка да битараф түгелләр. Киләчәктә дә катнашырга телисезме, бәлки гаилә белән бергә һәм ничек карадылар сезнең әлеге катнашу җиңүегезгә? Әлбәттә, яхшы карадылар, катнашасы килә. Аннары соң бит, менә минем үземнең генә фикер, мин аны таяну нуктасында да әйттем. Бүләкләре дә саллы бит. Шулай. Бик яхшы бит бүләкләрдә.
әйбәтләп әзерләнеп. Мич чыгарган хәтле булмаса да, аны хәдәр булмаса да, бик затлы әйбәт бирделәр, саллы бирделәр бүләкне. Һәр башкарган хезмәтегездә уңышлар насип булсын. Рәхмәт. Киләчәктә менә мич чыгара бәлки шигырь язу теләге дә уяныр. Хөрмәтле тамашачылар, әлеге сорауга җавапны сез ТНВ каналының социаль челтәрләрендә таба алырсыз. Атаклы режиссер Марсель Ага Селимжанов актерлар гаиләсендә туган. Татарстанның күренекле актеры һәм режиссеры, Татарстанның халык артисты Хәким Ага Селимжанов аның әтисе. Әнисе дә бик талантлы шәхес, Татарстанның халык артисты Галия Нигъматуллина. Телевидениенең тылсымлы сандыгында Хәким Ага Сәлимҗанов белән кызыклы өзекләр сакланган. Шушы кадерле язмаларны хезмәттәшебез Гөлчәчәк Баһауиева барлады. Сүзне аңа тапшырыйк. Сүзне аңа тапшырганчы, хәтта Хәким Агага аша biz Абдулла Кариевка барып тоташ алабыз. Менә тыңла. Абдулла Кариев Хәким Ага Сәлимҗановны эшкә алган. Хәким Ага Сәлимҗановтан Марсель абый туган. Марсель абый инде үзенең укучыларын барлыкка китергән. Фәрит абый белән бергә курс җыйганнар. Шуннан соң шул курс җыя башлаганнан бирле Фәрит абый да курс җыйган, ул җыйган курста bizning kursta бар. Сіз бұл хатны минем оқығанда, мин бик күптән үлгән булырмын. Йыллар бер атлы үткән булыр, исмем сезгә җитмәс, онытылыр. Күп йыллар үткән. Хәким Сәлимҗановның исеме онытылмады. Киләчәккә хатларның авторы Хади Такташның үзенеке кебек. Телевидение фондында остазлары Хәким аганы менә шулай укучылары уратып алган кыйммәтле кадрлар сакланган. Телевидение фондыннан табылган архив материаллары арасында иң гаҗәпләндергәне, сокландырганы Хәким аганың Пишән базары яхуд яңа кисек башны укуы булды. Шул кадәр оста бер мизгелдә берничә образга әверелә ала. Шаптым шунда миннәр белән Мәскәүский якка күз салсам күрәм, тәгәрәп юл уртасыннан таш килә, таш түгел, бер киселгән баш килә. Баш килә шундый каты, шундый кызып, полный хат килгән трамвайны узып. Куркынычлы күзләре уттай яна. Ник йөрисең монда рөхсәтсез кирип, иши алмый, тәмле йокымыздырып. Белмисең, махсус колониям бар минем, мәхкәмәм бар, автономиям бар минем. Нәрсә шашасың тагын? Шашага эчкән чагында шаркылдап көлү неприлично. От басгыйлазы малае бисквиттеп какавиша, ә каршысында адвокаттар җиңне үстергән биби баядерке. Карим Тинчуринның җиркәнсезләренең 1958 елдагы куелышы бу. Хәким Сәлимҗанов Зәйнетдин ролендә. Әткәй мәрхүмне кабереннән торгызып, менә шу хикмәтне күрсәтәсе. Низер икән? Теге театрдагы шикелле күзен шарлый ачып шашары. Шашары иде. Бу театр дигәннән безнең татарда шул баядерка кебек уен булыр микән? Татарга тагын. Таныдыгызмы? Хәким аганың бу укучылары бүген сәхнә тота.
Габдулла Кариевның укучысы булган Хаким ага татар театрындагы буыннар җибен ялгап калдырган шәхестә. Миннән соң туачак җырчыларның даны күмәр минем атымны. Ләкин еллар зур бер легенданы саклап алып барган шикелле алып барыр шушы хатымны. Татарстанның халық шагыйры Роберт Миңнуллин өлкәннәр эшендә иҗат итсә дә, аның төп иҗат юнәлешендә иң җаваплы чор балаларны тәрбияләүгә юнәлтелгән. Татар китабы йортында Башкортстан һәм Татарстанның яшь рәссамнары катнашында рәссам китаплары күргәзмәсе ачыла. Әсәрләр Роберт Миңнуллин иҗатына багышланган. Балачак хатирәләре, малай чактан таныш якын елга буйлары, дәвәнинең коймаклары һәм туган йорт бизәкләре. Булар барысы да күргәзмәдәге рәссам китаплары аша күңелдәге иң нечкә тойгыларны яңадан уята. Һәр китапны без төрлечә укыйбыз, аңлыйбыз һәм кабул итәбез. Рәссам китабы дигән жанр нәкъ менә шулай туа да инде. Ул рәссамның күз аллавын һәм авторның текстын берләштерә. Роберт Миңнуллин иҗатына багышланган күргәзмәдә әсәрләр нәкъ менә әлеге жанрда тәкъдим ителә. Бірнеше түр китап үлгісін алдым. Мына бұл китап. Ол Тибет китапларының бір үлгісі бұл. Олар бір-бірсін тігілмегендер. Олар отдельно айрым битлер білен салына алып. Олар да салып қоялар. Аның тоже какой-то қызық не бар аның. Мына оласың, оқисың, салып қоясың. Аның какой-то сакральный не бар аның. Мына мысайын Роберт абайның әнкейге деген хаттар дегені. Мен аны конверт көбөгет ішлеп, шунда салып қойдым мына теге. Ол бетін теге нишке көңілі, шундай ауыл егетті баласы болып қалған, ол шешкелер аша, аша, шундай китап болды енді. Мысалы қызыл тауық деген балаларға деген әсерінен, мындай қызыл биттәшәдім мен аны. Башкортстанның атказанган рәссамы Салават Гыйләҗетдинов рәссам китабы жанрына Роберт Миңнуллинның әсәрләре үзеннән-үзе илһамландыра. Күргәзмә өчен китапларны ул төрле формада һәм техникада башкарган. Татар китабы йортында Башкортстан һәм Татарстан рәссамнары катнашында менә шундый үзенчәлекле рәссам китаплары күргәзмәсе ачылды. Литогравюра, график әсәрләр, гадәти кагазда традицион китапка охшатып ясалган эшләр, аларның барысы да халык шагыйре Роберт Миңнуллин иҗатын кулачлый. Бу алганда бу күргәзмә идеясы туганда без инде апрельдә үтә торган балалар китабы көне турында да уйладык. Шул вакытта шигърият бәйрәме турында уйладык. Һәм әлбәттә быел безнең Роберт Миңнуллинның юбилей елы, тууына 75 ел булган ел. Һәм без менә бу барлык сәбәпләрне берләштердек. Һәм шундый үзенчәлекле күргәзмә безнең хасил булды. Күргәзмәнең идея авторлары Уфа дәүләт сәнгать институтының дизайн бүлеге мөдире профессор Марс Ахмадуллин һәм Башкортстанның атказанган рәссамы Салават Гыйләҗетдинов. Беренче алганда безнең якташыбыз, мин үзем дә ирештәм, әйбәт. Вот, и тем более без уйладык инде, что Роберт Миңнуллин Башкортстан җирендә туып, үскән, әйбәт, и уже как бөек язучы, поэт, ул состоялся в Татарстан җирендә, әйбәт. Он как связующее звено, шул ягыннан и безгә интересно, потому что без бер халык, бер культура, бер традиция, без безгә шулай бит, шуңа это было интересно. Рәссам китаплары шагыйрьнең иҗатына башка яктан карарга мөмкинлек бирә ди. Балачак хатирәләре, малай чактан таныш якын елга буйлары, дәү коймаклары һәм туган йорт бизәкләре. Һәр кешенең күңелендә Роберт абыйның әсәрләре әнә шундый җылы хатирәләр уята. Минем өчен Роберт Миңнуллин әлбәттә ул әнкәйләр образы тудырган шагыйрь. Чөнки менә шундый бер рухи элемтә бар, бер Сөн елгасы безне берләштерә. Чөнки минем үземнең әнием Сөн елгасы буенда үскән кеше һәм аның өчен ул тема бик нык мөһим. Һәм инде әнидән миңа да күчте Сөнгә, Сөн елгасына ул тирәлеккә мәхәббәт. Һәм Роберт абый дигәч тә беренче чиратта менә шушы тирәлек, шушы дөнья күз алдына килә. Күргәзмәдә Кама сәнгать һәм дизайн институты белән Заһир Исмәгыйлев исемендәге Уфа дәүләт сәнгать институты студентларының иҗади эшләрендә күрергә мөмкин иде. Киләчәк безнең кулларда. Димәк, без иртәгә дә бергә эшләячәкбез. Алла белсә. Теләкләр сиңа ошсын. Манзара тапшыруның иртәге чыгарылышында карамыйча калмагыз. Үткәннәрне дә онытма, бүгенге белән яшә, киләчәк турында уйла. Иртәгә 2 май эш көне, яллардан соң эшкә чыгу җайлы, күңелле булсын өчен манзараны карарга тәкъдим итәбез.
Кама елгасының иң бик ярында урнашкан Алабуга шәһәре турында моннан берничә гасыр элек бар дөньяга билгеле була. Сары ләлә чәчәгенең үзәгендә бәхет яши имеш. Тик аны күреп кенә булмый. Чөнки ләлә берничек тә ачылырга теләми икән. Гармунда уйныйм 5 яшьтә. Яқты май бәйрәме белән шын күңелдән котлыйбыз, тәбрик итәбез. Һәр кем күңеленә хуш килгән эш белән шөгыльләнсен иде. Кыю фикерләр, иҗади башлангычлар сезгә, хөрмәтлеләребез. Без дә хезмәтебездән бары тик канәгатьлек хисе кичереп, бүгенгә тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Ялларыгызны имин, күңелле үткәрегез. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз, хөрмәтлеләребез. Яз чәчкәнне мул итеп көздә җыеп алырга язсын.